2-3 yıllık kına alma yanında bir жиләк үсті. Шушы язда шешек атты. Bir aydan соң tamam pişti. Шушы бик аз вакытта бу жиләк алланды, балланды. Матур көннәрдә көнгә каршы ялтырап ут кебек янды. Жиләк күрә үзендә бу кызыллыкны, матурлыкны. Күрә алмагачында җитешсезлек вә хурлыкны. Карап алмагачына әйтте. Эй бик якын күршем. Үсәсең берничә еллар, һаман да юк синең җимешең. Мин үстем, чәчкә аттым, һәм җимешләндем 2 айда. Турасың берничә еллар, синең бу бәхетең кайда? Җавап бирде алмагач. Эй җиләк, бил кемдәдер кимлек. 2 айда җимешләнсәң, синең бәхетең дә 3 көнлек. Синең төсле 2 айда бөтенләйгә бетеп калмам. Үсәрмен берничә еллар, булыр һәр ел сайын алмам. Зак та үтми шунда каты яңгырлы җил исте. Шушы җилгә чыдый алмый, җиләк җиргә өзелеп төште. Bir көн үрмәкүш ефәк бүҗәгенә, ефәк бүҗәге, кардәшем, син бер кичкенә ефәктән куыш эшләр өчен көннәр дәвамында булышасың. Мин менә бер ям ятмәмне берничә сәгатьтә пәрдә кебек итеп токып куям, диде. Ефәк бүҗәк аңа шулай җавап бирде. Әйе шул үрмәкүш кардәш, син тиз арада эшеңне бетерәсең. Ләкин башкарган эшеңнең һич кемгә файдасы юктыр. Һич бер нәрсәгә ярамас. Вакытларың бушка китә, гомереңне кадерләмисең. Мин акрын гына, җай гына эшлим. Әмма җипләремнән шундый яхшы сыйфатлы булган тукамалар тукылыр. Ефәгем бик кирәк вә бик тансыктыр. Кешеләр минем ефәк куышымнан бик күп файда күреп зур байлыкларга ирешәләр. Аз гына, әкрен генә эшлим. Ләкин эшемне сыйфатлы итеп башкарам. Сәләтемне, сәнгатемне яхшылыкка файдаланам. Хезмәтемне яхшы һәм тугры башкарганыма бик канәгатьмен. Чөнки эшен яхшы башкарган, сәләтен изгилеккә юнәлткән затларны һәркем сөяр. Кешеләр дә риза булып дуга кылырлар. Шуның өчен мин бәхетле, тормышымнан бик ризамын. Эшем, вазифамны яхшы итеп башкарамын. Вакытымны бушка үткәрмим дип җавап бирә. Дөрес әйтә. Җиренә җиткереп башкарылган эш һәр вакыт хөрмәткә лаек.